Сәмісіз? Сәміз мәмен апа, қайырлы күнler. Hayırlı günler olsun anam. Anam bir lira yemizegine barmakçı var, kardiyolu kayıltırığı. 70 яшьлек Мәймүнә Мифтахиева ана тышта 47 ел яши, лайыклы ялга чыкканчы колхозда эшләгән, уколга да кан басымын үлчәтергә ФАПка килә, кышын бина эчендә туңып утырабыз ди. Жарый жақын киләбез әле, әзрәктән килүчеләр ничекне бу авылның башына торучылар. Менә җыри алмаучылар, менә минем иртә белән бүген аягым атлый алмый җиме. Жаңа медпункт кирәк безгә. Икенче яшәеш булыр иде. Рукия Низамова 6 бала үстерә, айына берничә тапкыр монда сабиларын алып менә, ләкин андагы шартлар канәгатьләндерми ди ул. Аеруча бинадагы җылылык 10 градустан артмаганда. Ну тут нет условий. Бүлмәләр бик кысан, шишенергә дә урын юк. Бүген әле көн җылырак, башка вакытта шул кадәр салкын була, үзәккә үтә. Әлеге фельдшер-акушерлык пункты бинасы 1981 елда төзелә, бер ара мәктәп буларак та эшләгән, 2013 елда ремонт ясала, тик биредә бәдрәф тә юк, суда кермәгән. 16 ел шәфкать туташы булып эшләүче Ландыш Закирова суны чиләк белән ташырга мәҗбүр. Ул 2 авылга 500-дән артык кешегә хезмәт күрсәтә. Направлениене хастаханәдә менеп алалар, монда килеп укол ясаталар. Кеше күп килгәндә, кыш көне бигрәк читен, кеше урамда көтеп тора. Яңа ФАП төзү мәсьәләсен авыл халкы җыеннарда 2019 елда күтәрә, шул ук елны медпунктны 2023 елгы программага кертәләр. Әмма бинаның искерүен, медицина ярдәме күрсәтү шартларының начараюын исәпкә алып, төзелешне быелга күчерәчәкләре билгеле була. Гражданнар җыеннары бар. Без шуларда һәр вакытны шул ФАП турында инде безнең сорау тора. Без менә шуңа күрә күп сораулар бирелгәч инде, шуңа күрә бу ФАПны быелга күчердек төзелүен. Яз көннең башында инде документларны, бөтен документацияны тәртипкә китереп, һәм эшләрне башларга планлаштырабыз. Тик бу вәгъдәгә әлеге авылда шикләнеп карыйлар, чөнки алар 40 елгы ФАПта дәваланып һәм көтеп барган. 2 человека зайдут и все. Вот мы старики куда пойдем? Дети далеко живут. Татарстанда моңа охшаш проблема турында беренче тапкыр гына сөйләмибез. Ел ярым элек Биектау районы Чернышовка авылы халкы Конституция судына мөрәҗәгать иткән иде. Алар ул чагында ни өчен ФАП төзү программасына эләкмәүләре белән кызыксына. Конституция суды программада шартлар төгәл язылмаган дигән карар чыгарган иде. Шул ук вакытта халыкның хукуклары бозылмавы ачыклана. Признать подпрограмму 12 развитие социальной и инженерной инфраструктуры, соответствующей Конституции Республики Татарстан. Ана тышта заманча ФАПның мәйданы 60 квадрат метр булачак. Безне ачылыш тантанасына чакырырга ышандырдылар. Балык Бистәсе районыннан Руслан Сундинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.